Қонақ? Ул берничә көн элек кенә махсус хәрби операция зонасыннан ялга кайткан егетебез Ленор Бектимиров бүген бездә студияда кунакта. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар, телевизор караучылар, исәнмесез? Ленор, синең җырларыңны гомумән Ленор Бектимиров исем фамилиясен безнең радио тыңлаучыларыбыз инде яттан белә. Тик шулай да үзең белән таныштырып үтәле. Инде Саба районы Тимершык авылы егете дидек. Без сине шулар хакында һәм махсус хәрби операциягә китүең хакында. Мен Саба районы Тимершык авылыннан 1987 елда туып, инде аннан соң инде мәктәп мәктәбен тәмамлап, Казан музыка коллеҗенә укырга кереп, аны бетереп, үз эшемне башлап җибәреп инде үз эшем турында сөйләгәнем дә юк, бик сөйләргә дә яратмыйм инде. Һәм менә шушы мобилизация башлангач инде бөтен күп җегетләрне алдылар бит инде, чакырып китерделәр. Һәм инде мин дигән үз теләгем белән алар булышу йөзеннән, алар белән бергә булыйк дигән фикерне алдан йөртеп, алар яна барырга булдым. Бу ничәнче ел һәм кайсы ай иде? Узган ел 2023 елның 23 августта мин имза куйдым. Һәм инде мин 29 август уже без инде Луганск шәһәренә самолет белән очтык, җибәрделәр. Һәм мин инде алдан кычкырып йөрмәдем. Барасын бер кеше иртәгә китәсе көнне генә. Гаиләң? Гаиләмә дә шулай әйтмәдем. Хәтта иртәгә китәсе көнне мин бөтен дусларымны үземә чакырып инде ялтырга җиренә шунда чакырып инде алар белән саубулашу йөзеннән инде бер чәй ичеп алырга дип очрашкач, хәтта ки тормыш иптәшем инде анда мин гәштәгән ышанмый һәм егетләр әйткәч кенә ул да шул вакытта гына ышанды. Карагыз әле, менә дуслар белән дидең әйме, менә мондагы дусларың, егетләр, бердәмлек дисең әйме, якыннар дисең, менә махсус хәрби операциядә. Бердәмлек ничек анда? Бердәмлек Татарстаннан без 4 егет идек ротада. Без 4 егет бер туганнар шикелле яшәдек. Бигрәк тә инде мин аны инде теге урынна җиңелдә булсын, Алексеевский егетен әйтәм инде, шул хәтлек сак, шул хәтлек теге эшкерсез егет иде. Бер телем ипине дә, хәтта ки носкиларыгыз бармы егетләр, бер телем ипине дә бүлеп, менә шулай без 4 егет, 4 туган булып яшәдек менә 4-без дә. Без инде кайткач инде планлаштырдык. Кемнеңдер өйләнәсе бар, кемнеңдер үй саласы килә инде. Минем әйттем инде эшләрегездә эшлибез. Ләкин кайткач менә нәкъ шушында кебек агачлар арасында палаткалар белән инде бер юл үтәбез безнең якларда урман эчендә. Монда инде нәкъ шул агачлык эше, ләкин һава гына тыныч. Менә шулай торып яшәп карарбыз әле кайткач бер аратма дигән сүзебез бар иде. Ләкин ул безнең барып чыкмады инде. Ленор, менә синең битеңдә хәзер әлеге минутларда монда һәм бер йөрәгең белән, күңелең белән тегендә калган егетләр өчен борчылып торасыңдыр инде бит. Минем инде үземнең белгән егетләр, мин аны яшәмим юк берсенәгән. Мин инде калган, менә шунда булган егетләргә барсына да Алла ярдәм бирсен. Исән-сау кайтсыннар гына. Ленор, менә бер телем икмәкне икегә бүләбез дигәндәй әйттең, менә республикабызда, бөтен ил халкыда махсус хәрби операциядә булган егетләргә гуманитар ярдәм җибәрәме, аларга ярдәм йөзеннән төрле чаралар оештыра. Гомумән сез ул ярдәмне, гуманитар ярдәмне тоясызмы? Тоябыз, чөнки безнең ул вакытта менә шулай Алексеевский егет ягыннан килде, Азанка егете ягыннан килде. Инде без шулай чиратка салмакчы идек. Без 4-без бер җирдә яшәп, гел күч булып йөрдек инде 4-без бергә. Һәм без кирәк әйберләрне менә шулай чиратка салып, инде шок сорарбыз дигәч, минем әле чират җитмәгән иде. Без ул вакытта уже инде минем авыл халкыда танышларым, дусларым далар сорап кына тордылар, нәрсә кирәк дип. Мин инде бераз сабыр итик. Һәм вакыты җиткәч мин сезгә әйтерме дип, инде аларга шул сүзне һәр кабатлап килдем. Ләкин менә минем чират җитеп бетмәде. Ленор, без сине ватанпәрвәр егет буларак кына түгел, шулай ук шәп җырчы буларак та беләбез Болгар радиосында. Без генә түгел, бу Болгар радиосы, радио тыңлаучылары синең җырларыңны яраталар. Чөнки ул йөрәк түреннән чыккан Ленор безнеке диләр. Шуңа күрә безнең радио тыңлаучыларыбызны гына түгел, телевизор караучыларыбызны да сөендереп, бер матур җырыңны башкарып үтәле. Кайсысын җырлыйбыз? Туп тамам дигән, минем инде бик яратып башкара